Уфа-Казан арасында дуслык күпере нык. Казанга Башкортстаннан Муса Жәлилнең туган көненә багышланган язучылар сәфәре делегациясе килде. Делегация составындагы башкорт язучылары һәм журналистлары өчен тыгыз программа әзерләнгән. Эшлекле очрашудан Миләүшә Мусин репортажы. Кеңешле эш торкалмый. Түгәрәк стиль янына җыелган әдипләр, язучылар, конгресс вәкилләре ике халык эшендә уртак мәсьәләләр турында киңәш табыш итте. Без аларны программа нигезендә чакырып алдык. Һәм инде билгеле бер программа Казан буенча экскурсияларга йөртеп, үзебезнең югары мәктәпкә алып барып, Казан федераль университетына һәм инде җәйл укуларына бәйле чараларга барып йөртәбез. Достана сөйләшүдә Башкортстан язучылары Татарстан язучылар берлегенә керү мөмкинлеге булып булмавын ачыклады. Мөрәҗәгать шунда ук уңай хәл ителде, шартлары әйтелде. Очрашуның төп сәбәпләренең берсе герой шагыйрь Муса Жәлилне искә алды иде. Башкортстан белән Жәлил һәм Жәлилчеләр бәйле, чөнки Жәлилчеләр арасында өчесе Башкортстаннан һәм Моабит дәфтәре дә менә бүген ул халык арасына чыга торган көне, күрсәтелә торган көне. Моабит дәфтәрен саклаган, бер дәфтәрен саклаган кеше Нигъмәт Тирәгулов, шулай Уфа кешесе. Чарада катнашкан Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит Имамов сыйфатлы әсәрләрне рәхәтләнеп бастырабыз дип белдерде. Бездә матбугат юк бит фәлән дип, безне басмыйлар дип үзегез дәрәҗәгезне төшермәгез, җибәрегез. Без кулашны ачып торабыз. Шулай ук соңгы вакытта кесе китаплары популярлаша. Аларны теләсә кайсы вендинг аппаратында сатып алырга мөмкин. Иң мөһиме китап бастыру өчен авторга халыкчан кызыклы проза әсәр язу шарт. Миләүшә Мусина, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.